Сәлем, ниһаят біздің буын батылының шираттағы шығарылышы һәм бүгін бізде қонақта Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры Искәндәр Абыйгөл Әжев һәм Татар китабы йорты директоры Айдар Шәйхин. Хәерле сәгатьләр, хәерле көннәр. Исәнмесез, хәерле көн, Аллаға шүкір. Бик дулкынланып, бик кызыксынып келдім. Сіздің янда мен үземдә дулкынланам. Мен үземдә дулкынланам. Күпмедер сіз әзерме? Сіз әзер булсагыз, мен кагыйдәләрне аңлатам. Тыңларға әзір. Біздің барлығы 10 сұрау болашақ. 10-шы сұрау жеңушіге генә берілешек бөлек алу үшін. Һәр сұраулар қотлаулылығы яғындан балалары да айырыла жауаплар үшін. Әлігі сұрауларға сіз жауапны білмейсіз екен, бірде қорқыныш түгел. Сіз слух ойлай, сөйлей, әкірнәп нидер логик яқтан аңлатылған, әмі дұрыс болмаса да жауапқа шыға аласыз. Онсы да мұнсыз да екен, шайыртып аласыз. Онсына да бал қоя алам. Бірісті Алайса шул шайыртағына қайтарып қалтырбыз инде өзің барсында. Барысы да менен тұра, бик көбәй бір. Міне сеңа. Аға мақтаға келеді. Комплимент. Оны мақтап отырбыз инде қапағыш. Меңа қызық болырға тиіш, меңа шарға тиіш. Сіз әзір ме? Әзір. Башлап жибәрәбіз. Әйді. Демек, біздің бірінші сұрау. Бұл мен нендейдір бір әйбір турында сізге сөйлейм қазір. Сіз шуның нәрсе екенін білерге тиіш боласыз. Әлігі көңіл ашу шарасын Японияда эшләүче, Япониядағы бір түнгі барда, түнгі клубта эшләүче, барабанный установкада уйнаучы бір егет ойлап шығара. Һәм шулай ол музыкантта була инде. Оның музыкаль белеме булмау сәбәпле ул гел ноталарны оныта яки бутый торган була. Бу 1971 елда була. Әмма ул әйбернең прототипы кебегрәк була ул вакытта уйлап табылган аның әйбере. Бүгенге көндә без кулланыла торган варианты 1986 елда гына кулланыла башлый. Японияда музыкант кулланыла, бик актив кулланыла. Ул ниндидер матди нәрсәме, нәрсә ул? Қолға тотып алырлык ала торган нәрсә ул? Қолға тотып карый торган. Тотып та була инде. Шақлап та буладыр инде. Бу так хәзер искә төшереп үтәбез бөтен әйберне. Японияда 1971 елда музыкант егет. Так. Уйлап чыгара. Барабанчы. Әйе, ярар барабанчы булуына бик бәйләнмәгән инде. Бәйләнсәң инде. Так. Әйе, бу аңлавыбызча музыкага бәйле әйбер булып чыга инде. Һәм клубларда бик киң таралган әйбер. Алай булгач инде клубларда булгач цвета музыкадыр инде ул. Юк. Юкмы, нәрсә мин клубка барганым юк гомеремдә дә. Шуңа күрә. Ну, клубларда гына түгел, кафеларда да, башка урыннарда да ул бар. Һәм аны өйдә дә оештырырга була ул әйберне. Шул цвета музыка булып тойлыймсың инде. Ансы да була. Ансы да Тик була. монда сүз ул турыда түгел. Ага. Так. Нинди Айдар, уйлар сен бар? яшь кеше клубларга күп йөрисеңдер. Әйе. Көз сайын шунда. Койтып кергән юк. Так. Ләкин мин бик күп сериал карыйм. Һәм син күрдең сериалда. Мин менә сериал. Мин белмим, минемчә җавап бик, мин уйлаган әйбер ул бик элементар сыман тоела шуңа Әйтеп кара, бәлки ул шуның дөрес җаваптыр. Но менә нәрсә дип бит ул? Әйтәсем сезгә булыша, берзгә булыша. Әйе. Без икебез берләшәбез аны. Аны бер балны икебезгә бүлербез, яме? Әйтегез. Кайларда, клубларда, кафеларда һәм аны эшләп була. Әйе, була. Һәм ул егет ноталарны истә калдырмый торган егет. Әйе. Әйе. Ну караокедер инде буша. Әйе, караоке. Нәрсәсе ул караоке? Безнең мәктәптә укыганда 2-3 сыйныфларда җыр дәресләрендә нәрсә эшләп белмәгәндән гел җыратлар караоке. Всё, мин биреләм инде. Беренче биремнән соң да мин бер нәрсә булдыра алмагач, башыма да килмәде. Мин караокеның нәрсә икәнен дә белмим. Гомумиләштереп китәм, ул төнге клубта кешеләр ул егет инде пианинода уйный торган була, шулай ук аның янына җырларга киләләр. Һәм бер вакыт аны бер бизнесмен үзенә ниндидер чарага кунакка чакыра, шулай ук уйнарга. Егет килә алмый. Һәм ул шундый әйбер уйлап чыгара, ул магнитофонга яздыра шул нине, көйне, бизнесменга кирәкле көйне, һәм аңа җибәрә. Һәм анда текст кына чыга торган әйбер килеп чыга. Хәерле булсын. Әйдә, җырлап карарбыз. Ике бал Айдарга. Всё. Дәвам итәбез. Булдым. Дәвам итәбез. 2007 елда Так. нудистлар пляжында. Так. 20 шәрә егетнең йөгереп йөргәнен күрергә була. 2 сәгать буе шауып йөргәннәрен күзәтергә була. Әйе. Нәрсә булган анда ул вакытта? Хатын кызлар булмагандыр. Шуңа күрә йөгереп йөргәннәрдә хатын кызны эзләп.
Нәрсә булган микән? Алар бәлки ниләрдән папараццилардан качканнардыр. Егерме ират миллион. Бер-берсен каплап. Юк, Юкмы? юк. Айдар, син клубларга йөргән шикелле нудист пляжларда еш йөрисеңдер инде, әйдә. Кая качтың син 2007 елда? Сен кая чакырдың инде? Айдар әйтәчәк. Менә мин мәктәптә укыган вакытта, менә шундый нәрсәне без укыган идек. Һәм җавапны бирәчәк ул хәзер әкәй. 2007 елда Мегаudi яшады. Ну, алар багасын белгән. Мин нудистлар пляжында йөрмәдем. Юк, сен ул соңрак белгәнсеңдер ул нәрсәне. Белмим нәрсә эшләп алар. Нәрсә җавап биргән? Алар Кая җавапканнар сен алар? Коядыр түгел, алар йөгереп йөриләр. Менә кешеләр нәрсәгә йөгереп йөриләр? Тик салкын булгандыр көн, шуңа күрә җылынырга теләгәннәрдер. Юк. Шундай җылы булалар да язган. Бу аларда шундый нудистлар олимпиадасы булгандыр. Турнир, йөгерү. Бу менә олимпиада тирәсендәрәк йөреп карасагыз, Спартакиада инде алай булгач, әйе. олимпиада да нәрсәләр анда? Спорт. Йөгерү буенча ярышлар. Булар Юк. бездән миннән мәсәлән бүген картага читтәрәк булган темалар якраз. Нудистлар, спорт, караоке, клублар. Әйе. Ярар, син монда нитеп утырма инде артык. Яшереп бөтен серләреңне. Без беләбез бит. Әйдә. Спортка бәйле булды инде. Ярар, Айдар, син спортсмен әйдә. Улактан ашта булганда, мин актан ашта түгел, касыда идем. Әйе, һәм Һәм аңа күп нәрсәләр сөйләгәннәр ахрысы. Менә мин булып кайттым Актанышта, Айдарга әйткәнем килмәде бит. Мин касында калдым актан ашта. Белмим. спорт түренә бәйле, аерым спорт түренә дип әйтик инде. Әйдә санына да карыйк. 20 якынча 20, нәрсәгә 20 алар? Футбол уйнаганнар алар. Уйнамаганнар, әйдә шул тирәдә футбол. Футбол уйнаганнар. Һәрбер төркемдә, такымда 10 егет. Унхрам нәндә? Ну, берсе бит капкада тора. Ну, юк, ул запаснойлар белән анда запаснойлар 20-гә белән. Алай булгач, волейбол уйнаганнар. Юк, футбол тирәсеннән китмәгез. Футбол тирәсеннән Бу китмәгез. тулы бер команда булды инде. Бу бер команда. Нишләп алар анда Йөгереп йөргәннәр. йөгереп йөргәннәр? Тренировка. Туп эзләгәннәр. Әйе, тренировка. Туп эзләмәгәннәр алар, тренировка. Һәм шәрә килеш. Нәрсәгә булыр дип уйлыйсыз? Ярар, сез дөрес җавапны әйттегез, инде нәрсәгә алар йөгереп йөриләр дип уйлыйсыз анда? Футбол буенча футболистлар, аларның буенча. тренировкалары барысы да шәрә килеш йөгереп йөриләр. Это же ненормально. Это же не нормально. Ну, анысы икенче мәсьәлә. Аңларым бурны Греция булсын, Олимпиадада шәрә килеш кенәшләргә яраган. Грециядә булса ул аны нитеп булыр, аңлап булыр, ләкин Грециядә футбол булмаган ул вакытта. Әйе. Шуңа күрә монда мин бер аңлап бетермим әле. Логика юк монда. Юк. Ну, Әйдә. Эшләгәннәр алар. Үзең әйтәсең инде, әйдә ярар. ну ярар, икегезгә дә бершәр балл бирәм, Ой, чөнки рәхмәт. сез Без икегездә. шаяртып утырдыгыз инде. Юк, сез Ярар. бер Бер-беребезне сорауга кисеп- җавапны икегезнең җөмләгездән Ярар. тупладык инде. Каршы түгел. Ул үзенең кырыс методлары белән танылган бер диктатор, тренер дип әйтик инде. Шул рәвешле үзенең футбол уенчыларын шуныктырырга була. Я бу шуны булганмы инде? Нудистлар Әйе. пляжында. Әйе, Башка командадагы җирдә- уенчыларның Башка- рухын башка күтәрергә. җир- Башка җирдә йөгерт алмаган. Менә шундый экзотик урын сайлый Юк, инде. нудист пляжына бармыйча, шәрә килеш башка җирдә йөгертсен инде алар. Ну менә ул сорауны Күңеллерәк булыр иде бит. аңладым. Башка җирдә. Нудистлар пляжында бөтен кеше шәрә була. Аларны башка җирдә барып шәрә килеш йөгертсен иде. Менә булыр иде ул кызык. Ул күбрәк бу пляж турында. Ну, алда шамаладык. Кояле, син тагын син мине нитмә әле, слушай. Дәрәҗәмне төшерә әле. Ярар. Өченче сорау. Бер шәрба булды. Әйе. Икегезгә дә. 1957 елда Әйе. ике Америка галиме футуристик абойлар уйлап табу буенча эш алып баралар. Алар моның өчен махсус станок һәм ике душ пәрдәсе алалар. Так. Һәм шул станок аша ике душ пәрдәсен чыгарганнан соң, шунда килеп чыккан материалны, шул тукыманы дип әйтик инде, бөтенләй башка максатта кулланалар. Абой буларак уйланылган була бит инде бу. Әйе. Әмма бөтенләй башка максатта Мин кулланалар. тукымы булсын. Ахыр чиктә. Менә без моңа барып чыгарга тиеш. Без моңа барып чыгара тиеш. Әйе. Бер бик бой кеше шул кешеләргә заказ бирә. Менә мин футуристик кызыклы абойлар телим үземә дип. Алар аңа ясап бирәләр ул абойны. Әмма ул аны кабул итми һәм алар кайда тагын моны кулланып була дип уйлап йөриләр. Бер подсказка алар аны теплица яшь шешәләр белән бәйле, теплицаларга бәйле бакчачыларга тәкъдим итеп карыйлар. Полипленка. Полиэтилен. Полиэтилен юк. Полиэтилен юк, элегрәк уйлап табылган. Юк, юк.
Әмма онда да ол келіп шықмай. Анда да ол келіп шықмай. Деп боламыз аңбыран. Аңбыран, бәрәңгіні аңбыран түріп шырпам. Түріп пішіріп боламын бәрәңгіні? Жоқтыр деп ойлаймын. Ярағында сен ойлаған еді. Бұл нәрсе болған екен енді. Ол нендер киім салам үшін тұқыма, плащ, нендер яңғыр өтмей тұрған. Бәлкі Жоқ, киімге бәйлі түгіл. киімге бәйлі түгел, теплица деген ішінде нәрсе болған екен. Ай Аллам. Ну теплица тәртіп етер, аларын алып мен арайым. Жоқ. Барып шықмай, теплица yok. Теплицада жоқ, лекен қолданып болады бит. Шулай деп аңладым мен, дұрыс па? Ну, болады енді, әмма була. Бақшылар шықмаған. Теоретик, мен зур бақшашы, лекен міне теплицам жоқ бит. Зұр бақшашы, әмма теплицасы Мен бақшашы. теплицасыз бақшашы. Міне қазір сіз менге приз берсеңіз, мен ана бақшаға барар едім. Так. Демек ол, ну, абой боларақ көз алдына кетірсем, бек қызықлы абой боларға тиіш бітен абой Бір боларақ. қызықлы футуристик. Просто тұқымағына болмайынды ол. Просто қымағына болмайын, аңладым. Бұл енді дәртігі безәкілі болайынды ғой ме? Шылай тұрып. Көп мәдір. Аның шын тұқымасы қыз барақта бізеріне қарағанда. Бұл сұрау демек нендей болып шығады? Бұл нендей тұқыма деген сұрау бұл? Яки нәрсеше қоланған норманы? Нәрсе ол? Нәрсе ол? Нәрсе ол Айдар, айт әлі? Білмеймін. Так. Башыма да келмейді. Йо, менің башым шілемейінді. Нешік Сен енді? ерші кішінің башшыларға тейіш. Айда енді. Сен бет енді ақтаныш егеті. Оны әйбірлеріне соқлау үшін де қоланалар шылай жоқ. Ну, Фольга түгіл бетінде бұл. фольга түгіл. Мен башыма фольгана керек, футуристик дегеш. Бәрілмәсін, уатылмасын үшін әйбірлеріне. Тігін ішті ли? Тігін енді шул. Аны исеме камерасын қадыр. Тігін енді, ие. Вакуум Пупыршатый. Енді шындай Мен аны білмеймін бет. Ай, аңладым, есімін білмеймін аны. Әмін тауға олай біріні білмейсіз. Шытыр басасың. Әйе. Тіг антистресс. Әйе. Хәм бұл сұрауға жауап үшін чебал берек екен сен. Бір кімге бір нәрсе бермеске, чүнки ол дұрыс айтмады. Жоқ, ол дұрыс айтты, 2 балл Жоқ, берем. дұрыс айтмады. Мен дұрыс айттым, шытыр дегеш. Мен дұрыс айттым. 2 балл, 1 балл. Ой, рахмат. Малай, бұл алға кетті бет әлі. Яра мен Кім? Мені? Йо, Айдарны айтам. Фора берем мен, фора. Алға табай. Башта берле, айтам, яшьләр алға барсын, көңілі нетмәсін, көңілі кетмәсін. Демек давам етеміз. Демек мен тұрша 2 балл жедім бағайым? Неше бар балл? Әйе, 2 балл. Санап барасыз да? Әйе. Все хорошо. Демек Айдар бетінде 8-ді жеді жамағат. Yok, 5. біздің санап барушы бар. Мен санамаймын, мен андай. Айда. 4-ші сұрау. Бір математик Есімі бар ма? бар. Петр Густав Дирихле. Білемін аны. Все, бітті. Исеміңді Мен оны білем, 1 балл. Исеміңді білем. Айтам Телеграмма жібәрі. Так. Ол телеграммада 2 плюс 1 тегіз бола, 3 деп жазылған бола. Нәрсе оңлата ол. Әйе. 2 плюс 1 3. Әйе, 2. Сіз қақылы деген сөз. Нәрсеге? Ну, демек ол нендер хабар алған. Ник 1 плюс 1 тегіз 2 түгіл, ник Жоқ, 2 плюс 1. 2 плюс 1 тегіз бола 3. Шуын дұрыс бетінде. 2 плюс 1 тегіз бола 3. Ник нақ біле башқа түрлі сон біле оңлатмаған оны алайса. Онда сонлар мүхим. Мұнда сонлар мүхим, ема? Әйе. 2 кіші ғайлә, бірсі бала, демек ғайлә туған. Әйе, демек бола туған дегенні өзінің Көрдің туғандарына. ма? Көрдің ма? Во! Шо етіргегіне керек болған. Ништәптір башына шул келді? Әйе, ер білен қотын, тағын біреу бала туды, біз үшеу болдық деген шекелі бұла енді бұл. Сізге бұл сұрауға жауап үшін 3 балл. 2 балл. 2 балл. Там бір сұрақ қамызы бітесіз бішіліңіз. 18-ші ғасырның... Ох, менің яратан ғасырым, точно. Айдараны точно білмей, айда. Дәш мүшегір бұлтыр, ема? Ішті, дәш мүшегіне бұлтыр. 18-ші ғасырдағы ең ұста Италия скрипачлары, олардың тұрмышында, ижатында бір жон иесі бик мұхим рөл ойнаған. Так, бір жон иесі? Әйе, жон иесі екен. Мен жон иесі. Так.
Бу демәк скрипка ясаучы я Амати за Страдивари булайын дейме? Юк, яки Гварнери. Скрипачылар. Гварнери. А скрипачылармы ни? Әйе. Скрипка ясаучылар түгелме? Юк, юк. Так, Уйнаучылар. уйнаучылар. Әйе, ниндидер бер жан иясе. Ниндидер бер жан иясе, ул демәк скрипканың кылларын ясарга ниндидер хайван кирәк булган инде. Ат. Юк, әмма бу логик яктан аңлатылган җавап өчен мин сезгә бер балл бирәм. Дәвам итәбез уйлавыбызны. Уйлабызны. Күрдеңме малай? Күрдеңме малай? Вот так. Вот так. Ошол я буйын. Кому сен буйын? Давай, ярар, давай. Без икәүләшеп кенә сөйләшеп утырабыз. Мен китәм. Так, тукта. Нинди кыллар нәрсәдән ат ниннән койрыгын? Бу, әйдәгез, бу скрипканың төзелешенә, нәрсәләрдән ясалуына бәйле түгел. Бәйле түгел. Аллага шөкер. Дөрес Юк. әйтмәгәнмен алайса. Скрипка тавышы дигәч, мен иттер күсе тавышы. Алай булгач. Алар күсенең Скрипка шинавын тавышы. тыңлаганнар Юк, менә. Кам өйрәнгәндә. Скрипка тавышы түгел име? Нәрсә микән инде булай булгач? Әйдәгез, бер подсказка, алар Әйдә, уйнар алдыннан ул әйберне тотканнар. тотканнар. Әйе, нәкъ менә кулга алу процессы ул әйбер. Тик Акбур, ниме? Жан иясе. Жан иясе. Сине. Нәрсәне тотканнар? Нәрсән тот? Балыкны тотканнардыр алар. Ник? Нирәк булса, коллар җипшек булсын өчен әйме. Менә кулларга бәйле ул, Мен әмма аладым, җәнлек тотканнар микән? Нәрсән тотып карап буламын да, слушай. Ник пси? Ну, мен гелп син тутар идем. Чөнки ул йомшак дигән әйме. Йомшак. Башка башыма берәрсе килми. Арсына тотып карап булмый бит инде. Так, нинди җаны? Кирпе. Менә сез куллар дип әйттегез. Кирпене тотып Куллар караганнар, нәрсәдер казалсын булмасын. өчен теге колларның теге Һәм сиземлелеге көчлерәк булсын А, өчен. тагын бер балл. О, Әмма юк. күрдеңме? Күбрәк сөйләгән, ул сөйләгән өчен багалы, сөйләгән өчен багалы. Сөйләгән. Сен бу җавабны белмәгән, сөйлисең инде, слушай, сөйлисең инде, Айдар. Ну, мин сиңа пси өчен бер балл бирәм. Ой, рәхмәт инде, йомшакка. Ялкынны узган Марсана теге шәдә әйтеп. Әйе, бик Ярар. әйе, бик сөйкемле җавап булды бу. Бик сөйкемле җавап булды. Сөйкемле Так, җавап алай булгач, нинди җан иясе? Әйдә санап чыгабыз инде. Кулга нәрсә тисәйтә. Менә ул Песи. кул нәрсәдер эшләмәсен өчен дип әйттегез сез. Кул нәрсәдер эшләсен яки эшләмәсен өчен. Менә шул тирәдә Шумасын өчен. уйлагыз. Шумасын өчен. Ну, нәрсә Скрипканы тоткан анда инде вакытта шул китмәсен өчен теге- колыңнан. тәнендә тирис нәрсә булганрак Әйе. Шулай Әйе, да, шулай бер мин шуны тиресен уйлап торам, нәрсәдер нинди бар. тиресендә нәрсә бар? Мөхәммәдә шул ниләр инде? Ул хайван, йорт хайванымы соң? Юк. Юкмы? Юк, Юк, хайван урман. түгел. Сән алар урманга барганнармы тотар өчен? Ну, күрәсең. Беләсең. Бу инде теге майлы. Урман түгел инде. Майлы хайваннар бит алар. Майлы түгел. Майлы түгел инде ул. Скрипачларның уйнаганда бик еш куллары тирли. Һәм менә тирләмәсен өчен Төлке койрыгы корырак- тотканнар алар. Ник? Сен бит корырак булсын өчен. Кол кипсен өчен. Ник эт койрыгы түгел? Ник? Үзең әйттең бит йорт хайваны түгел дип. Иш ул. Коран өчен. Үзе безне бутыйда, понимаешь? Ник тиен койрыгы түгел ойса ярар? Ну, алайса тиен койрыгы булсын ди. Юк. Фил койрыгы түгелдер бит. Бал бирмим монсы өчен. Ярар, рәхмәт итәбез менә сиңа. Нәрсә әзәбергән? Мин бик агрессивный булырга тырыштым, барып чыкмады. Так, Кырладан, урманнардан. Куллары тирләмәсен Өчен. өчен. Әйе, корырак булсын өчен. Корырак булсын. Нәрсә тирләтмәй, нәрсә тирләтмәй әле? Нәрсә бар бит шундый хайван? Юган ди хайван. Ул шундый матдә бүлеп чыгара. Бурсык. Аның тиресен. Бурсык май, видеть, вообще Бурсык ма я. Инде бурсык бар. Менә күрәмисең, бу шуңа күрә искә төште. Юк. Ярар, тагын Ярар, бер бик куян инде алайса, куян. Юк. Кыз балалар җидек инде ул ничә 4 бал җидек. Тагын бер зур Сөйли, сөйли. подсказка әйтәм алайса. Давай. Алар ул әйберне тоту урынына кулларына әзрәк кенә алкоголь, спирт кышкып алсалар, Шул ничә да грамм? шул ук нәтиҗә булган булыр иде инде. Безгә алкогольле хайван кирәк. Алкогольле хайван, менә бит. Токтале, кайнар саны. Так. Ну, ярар инде, әйдә, балаларны җыйдык үзең әйт. Ярар, балалар җыйдыгыз инде әйтәм. Әйе. Ул бака. Бакка. Ул аның тиресендә аның тиресе бүлеп чыгара Менә хәл алкалоид. бәхәсләшә балалар. Мәддәсе. Бака җаны ясеме юкмы? Ничек инде? Юк инде. Бака җаны. Бакка ул хайван ләкин җан ясты. Җаны ясы түгел. Куян бу җаны ясы. Мин шуңа күрә дөрес әйттем. Бу ни дискриминация? Бака җаны ясы түгел. Сөйләүчеләрне Бәхәсләшмә. яратмай. Бу нинди шәхси нитмәү, яратмау бакаларны. Ошаганым бар. Ничек сезгә? Әллә түгел. Гаҗәп түгел бердә. Шуңа күрә яратмыйсызмы аларны? Аны түгел. Исем китмәде бердә. Ярар, сезгә баллар булды инде. Әйе. 2 балл булды, 1 балл булды. Дәвам итәбез. 8 яшьтә булды. Тигезләшәбез ана көнне. Борчылма, мин сиңа специальный форум бирдем бит инде. Алга Әйе, киттең, әйе. бу җегет дип. Күңел төшмәсен.
Міне бір қызық сұрау. Қызық Бұлар сұрау. маған қадірлі... Міне осы менің өзіме ұшый. Яры. Бұл тегілер қалмаған еді. Ойруша ұшый. 1960 жылда Так. Америка хатын қызлары. 1982 жылда компьютер. 2006 жылда сіз. Нәрсе мен. 2007 жылда Владимир Путин. Нәрсе эшләгән? Тоқта. Тағын бір қат. Путин білән мен бек көңілі болып кетті әлі. Бұл тағын бір қат қабатлар үшін. 1960 жылда Америка хатын қызлары. Так. 82 жылда компьютер. 2006 жылда сіз. 2007 жылда Путин. Сайлау құқықы. Нәрсе эшләгәннәр? Менә бу кешеләр нәрсәдер булган ул кешеләр. Сөйлемадыңызмы ничек 6 жылга хәтлек? Мен қадір сөйлемадым. Принципиально. Тоқтады. Мен адаши башлады бит әлі бұл сұрау. Так. Америка хатын кызлары иртәрәк алган нәрсә хукукын. Сайлау құқығы. Жоқ, ансы шо, компьютерна сайлау құқығы жоқ бейтім. Онда ойлап отырып болмайды. Һәм Путин бабайның инде аның Безнең илдә сайлау булган құқығы болған әлбәттә. Нәрсә эшләде микән ул? Кәҗин ел алыштан. Юк, 8 китте ул эштән. Эштән. Ну, башка вазифа. Беләсеңме менә? Компьютерда артта калды, хатын кызлар, мин дә артта калдым, Путин каналга чыкты. Хәйме? Һәм дөрес бит ул, шулай булырга тиеш ул. Так. Нәрсә бәйли ала? Нәрсә бәйли ала бу төрле Җан жаныяларын һәм компьютерны, әйме? Так, компьютер, хатын кызлар, мин. Нәрсә эшләдем микән мин? Һәм Путин. Путинга кадәр бит әле мин нәрсәдер эшләгән. Так, 2006 елда. Как посмели? Да, Путинга кадәр мин ачыш ясаганмын, понимаешь? Ул бит мине ничек күтәрде. Беләсең, мин үз-үзем белән горгылана башладым. Абсурдасы Путин. Так, 2006 ел. 2006 ел. Так. Нәрсә эшләдем микән мин сине? Менә тагын бер әйбер әйтәм. Әйт, миңа. Ну, әзрәк кәйфегезне төшерәм инде. 2006 елда. Кәйфегезне төшерәм инде мин сезне үпкәләмәгез. 2016 елда сез генә түгел, мин дә шул исәптән. Эй, Аллам. Бурас котлаулыракмы хәзер? Бу табытердең син бөтенләй. Нәрсә эшли алабыз без? Нәрсә эшли алабыз инде? Менә ул вакытта 9 яшь. Миңа 48. Юбилей почти. Так. Компьютер ничәнче елда? 1982. Ул вакытта компьютер бүлмә кадәрле булган. Так. Кайтя, ел вакытта уже кийин бер килә Ну, башлады. ансы шулай, да. Ул 70-нче елларда булган инде. Так. Менә шулай инде, мин теге яшь чакта мондый интеллектуаль уеннарда катнашмаган. Шуңа күрә баш эшләмәй. Айдар катнашкан безне. Айдар катнашкан ул бит инде безнең интеллектуалларның иң атаклысы яшьләр арасында. Кыстырам, сине тегәзрәк бдительность дигән. Югалсын өчен. Югалсын өчен. Һәм үзем теге тырыша уйлыйм, тырыша җавап эзлим. Ләкин җавап барыбер юк. Бер подсказка әйтәм инде. Менә нишләгәннәр дип әйттем бит. Ул нишләгәннәрне төгәлләштереп әйтәм. Нәрсәгәдер лаек булганнар. Нәрсә лайк булды? Нобелевская премия мира. Юк. Нәрсә битләрсә кинотанчы. Нәрсәгә лаек булганнар? Путинга белмәдәр бит нәрсә әйтмәҗин. Юк. Bir лаек булган. Лаек булган. Нәрсәгә лаек булган? Һәм мин шулай ук һәм Искәндәр абый. Путин 1952 елда. Нәрсәгә лаек булдым микән? Менә күрдем, кеше белә минем турыда нәрсәдер, мин үзем белмим. 2006 елда. Сен конкретно минем турыда әйттеңме, әллә гомумән кеше турында әйттеңме 2006 елда? Бөтен кеше турында да әйттем. Просто мин сезне тутарга теләдем әзрәк. Бөтен кеше. Бөтен кеше лаек булган. Так, Айдар, без синең белән нәрсәгә лаек булдык 2006 елда, әйт әле. 2006 елда мен 9 яшьтә. Мин сиңа әйтәм, миңа 48 я. 2006 елда гомумән бөтен кешеләр түгел, 2006 елда бөтен социаль шелтәрләрне кулланучы кешеләр. ВКонтакте булып килде. 2006 елда. Карта беремсез? Юк, тукта. Лаек булды. Чёрт белсәң инде. Юк, аңламыйм. Мин укыган җирдә социаль шелтәләр дигән сүз юк шуңа күрә. Ну, ярар бу кадәр мөһим дә түгел инде.
Юк, җәмәгать. Маңа кадәр бик матур киләдер. И шул. Шул. Башын катырдыгыз. Интернет кайсы елга киткән иде, хәтерләмисезме? Юк, интернет ул. Юк, ә сез? Сәйфи еллады. Юк, интернет соңрак бит ул. Ну, менә Америка хәрбиләренең беренче шул шелтәре Асмнет дигән ул ничәнче елда икән? Ул 70 елларда булган. Ул беренче компьютерны берләштергән макашелтәр. Без сезнең бик акыллы икәнегезне аңладык, әмма бу безнең сорауга бәйле түгел. Әйе. Сиңа шуңа күрә бал юк. Кызыклы фактлар бүлеге. Әйе, рәхмәт. Кызыклы фактлар бүлеге. Әйе, сиңа шуңа күрә сиңа бал юк, дустым. Так. Тагын бер җавап итин, дәвам итин. Бу лайык, әйе. Ха, бер сүз әйтәм, менә сразу әйтмәсәгез, име? Битте, ташлым. Битте. Журнал. Журнал Бер бик танылган журнал. Танылган журналның беренче битенә шул Life. Чыктыгыз, име? Әйе. Life журналының беренче битенә чыктым мин 6 елда. Юк, журналда менә Путин журналга бәйле нәрсәгә лаек Юк, була ел кешесе булгандыр инде. Әйе, 2002 елда. Times журналы ел кешесе дип. Time журналы, әйе. Әйе. 82 елда компьютерны бәйләштергән. Мин бундан инде. Нәрсә шул? Мин Аны бундан азатлык илан иттеме? А? Азатлык илан иттеме ел кешесе дип? Юк инде. Кара Монда әле. бит бүтән кеше интернет социаль шелтәрләрне интернетны кулланучы барлык кеше ел Аңладым. кешесе дип 2000 да. билгеләнгән. Әйе. Юк, аңламадым мин бу сорауны. Кыскасы 60 Әйдә, елда Time журналы ел кешесе дип илан иткән бөтен хатын-кызларны, юк Америка хатын-кызларын. Америка хатын-кызлары Китаннан 60 ничек елда. дала мөмкин түгел бит ул. Юк, кеше була алмый бүтән хатын-кызлар. Менә Була, шу- була, менә була. алар Бер журнал елны, теләсәләр ничек. аңладым, бер Мин елны. синең мантыгын аңламадым. Бу Ну, Айдарны кылабыз, мин Аны Юк, бу кылабыз. кызык сорау түгел бу. Hayda. Yok, Time Кызык иде журналы сез кайбер дип кенә елларда әйткәндә. коллективларны Кызык илан итә түгел. ел кешесе дип. Хәтерләми, ул бер елны чыккан Мин иде. ел кешесе булмадым бит Мы дигән. 2006 елда. Шуңа күрә Бөтен кеше булды, бөтен кеше булды, бөтен кеше булды. Юк, юк, Анда юк. чыкты, прям Мин исеме булмадым. Мы дип. Юк. Oui. Шулаймы? Әйе, сезнең исемне чыгарырга кирәк иде миннән. Конечно, шулай. Путинга кадәр мине чыгармаганда. Кыскасы быел Ялкын Юк. журналы 2021 ел декабрь санында чыгарачак. Ел кешесе дип. Искәндәр алгайнар. Чыгаргамы? Анда Илназ утырып, иштәме үзенә, әйдә чыгарсын. Айдарга Теркәп куйдыңмы? кайтышма. Анда бар. Мин Анда Илназга әйттем, теркәп куй дип. миңа дип әйтәсез. Димәк, бу сорауга җавап өчен Айдарга 1 бал бирим, 2 бал бирим. Берне генә бирим дә. Ну, узак уйладыгыз, бик тилмердегез, 2 бал бирәм инде. Китаннан миңа берне алайса. Нәрсә Мин өчен? дә зак уйладым бит. Ул инде булышты буйларга. Юк, юк. Бу Юк, елда кирәк миңа, яра. Яшәргә без юл бирәбез. Яраңа быел ел кешесе бирәләр алырсыз. Ел кешесен миңа бирәләр. Киләсе елга шуннан соң минем турда сорау бирәсең берәр кешегә тагын миңадан. дәвам итәбез. Тилмертеп, яме? Ярар. 7нче сорау. Бу сорау мин нәрсә дип атала? Мин хәзер бер әйбер турында Тукта, мин нәрсә? Әйе, сез аны нәрсә икән белергә тиеш. Һәр сөйләде, ул нәрсә исеме? Бу нәрсә? Мине уйлап чыгаруга нигез салучы Ломоносов Так. була. Все, Айдар белә инде моны точно. Көньяк Кореяда мин булган бүлмәдә йокларга куркалар. Атеш. Һәм мине беренче тапкыр куллана башлауның очрагы ул Алтайдагы рудникларда. Биттеме? Битте? Тамам. Бу нәрсә димәк өйдә дә булган микән? Һәм рудикта булган. Руза, Әйе. төсле пияла. Нәрсәгә йокларга Ана куркалар музыка икән? белән- Белмим аны уйт Кореяларын кешеләрне аңлап бетереп булмый. Нәрсәдә курыкканнарын мин каян белим аны. Курыкканнардыр бәлки. Төньякта курыкмыйлармы? Төньякта ул юк димәк. Бар. Кореялар йокларга куркалар, аның белән, әйме? Көньяк Кореядагылар. Көньяк, төньягында курыкмыйлармы? Сорамадым, юк. Түсер. Ну, менә ул шундый миф буларак бара инде аларда. Куркуларның Тукта, сәбәбе. тагын бер кат. Ломоносов бабай уйлап чыгарган. Уйлап Корея. чыгармаган. Ул әйберне уйлап чыгаруга ниндидер орлык салган шикелле. Орлык салган шикелле. Нәрсә эшләгән Ломоносов? Ломоносов Ул тарихчы инде, сезнең тарихчыда ул, бераз. шагыйрь да ул, Шагыйрь да ул, физиктә ул. физикта ул бит бу. Менә шул тирәгәрәк бара Физикта, кирәк. химия инде. Физик. Кирәк, тирәсенә нәрсә ул төсләр белән шуны? Физика. Сез нисен логикага тырышасыз? Мин бер Расшифровать. Кая булсын инде логика инде чыгып беткән нәрсә. Так. Төсләр түгел. Төсләр түгел. Так. Ул Венераны йөрәндә. Венера белән бер түгел. Юк, рудникларга бәйле. Рудникларга Һәм бәйле. шулай ук өйдә дә кулланыла ала. Бу теге ни түгелме соң? Зур айта торган лупа шикелле нәрсә. Нидә Һәм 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 аңлатыгыз нәрсәгә? нәрсәгә шулай? Чөнки ул кояш нитеп, аны аркы узып, яндырырга мөмкин нәрсәдер.
Рудникта? Рудникта эретерге. Ірітемін ең. Эрите, Іріте? яктылык жиберсең. Бір бал берем, әмма юк. Тünne корккан. Сен кояш төшүп, кояш төшмәде. Ай төшергә мөмкин. Ай яктысы төшергә мөмкин. Юк, бары бір бал. Тагын бер берейин. Юк инде булды, җитте. Сәшлилер. Түннең атын Төнге юқара Бу куркалар. ниндер оптический нин, дәйме? Юк, юк. Оптический түгел Юк. алса. Юк. Так. А, команда шул сөйләшеп торган шуны әйтәсез. Шул сөйләшеп, син дә сөйләшеп утыр. Шул Бутыр. Мен сізге көйөр сериалны. Минем яшкә җитсәң гөрәнерсең аны сөйләргә. Уйлау нигенә бит аны шул минем яшкә җиткәч. Так. Дә мантыкны кылам. Мантык, менә синдән дә мантык. Төн. Төн. Ну, алар тәсәсә куркам мен. Мен калсам мында килә куймак изләргә. Сен кореялар шикелле күзеңне җумып, нитеп караеңды, караңгы төн. Караңгы. Нәрсәдән куркасың син төнне? Айдар. Иртә бик тиз җитә. Шуннан. Уянында куркам, чөнки уянгач танышка барасыз. Менә бит әйтәм бит, менә шул уянудыр инде ул бәлки. Уяткычмы? Бір бал беребез бит инде, Айдарға. Юк. Ник? Юк, бір бал беребез. Мен дәгәсем теге иктихада торасымын. Так. Вот төп сорау бирүче бу комиссия җитәкчесе. Мен әйе теге читтән килгән комиссия җитәкчесе, Әйе. чит Ул өйрәнгән инспектор, мен усал. Ничә еллар буе укытып. Так. Ярар. Ярар, хар җавап бирә. Юк. Сез барып җитәргә тиеш. Белергә тиеш тә бит менә. Тиеш дигән Бу сүз фонарь түгел инде. Фонарь ише бер була алмый инде. Оптика түгел дидегез. Ярар. Дары Төсле түгел. Дары сыман шартлаткыч нәрсә була. Түнге олай берне, ну, Ну, Кореяда нәрсә сүндереп коялар булып чыга инде. Сүндереп Түнге коялар. эшләтмиләр. Белмим ха. Куркалар чөнки. Чөнки Микро төнге лампа була инде. документ иштә? Төнге лампа. Юк. Юк. Менә бу каска нинде фонарь теге яктырып тора торган. Шахтерлар. Шундан куркалар. Шуннан куркалар инде. Корея нәрсәдән куркар тагын? Рудникта нәрсә эшләгән? Рудникта нәрсә эшләп була? Рудникта куркмыйлар инде аңлаучы. Рудникта куркмыйлар. 6 айда. Әйе, анда кулланалар. Так, бу нәрсә бу? Газовый ни белән шартлау белән бәйледер бәлки. Ломоносов бабай уйлап чыгарган, Кореяда газовый лампаларны сүндереп коялар яки газны сүндереп. Рудникта шартлар. Тегендә кулланалар шахтада. Дөрес әйтәм бит, 2 балл. Мен балкы ярый дип килешәм. Юк шул. Булмады хәтта. Бер бик зур подсказка әйтәм. Әйт. Ул Ломоносов бабай безнең һава агымнарын өйрәнә торган була. Һава агымы, тизлеге, юнәлешен һәм Хәзер өйдә нәрсә бар? Инде форточка була инде. Шул тирәдәрәк. Булмасын өчен. Форточканы сүндереп коялар, име? Сүндереп, яп коялар инде. Хәзерге заманда кнопка басасың да сүндерәсең. Бөтен нәрсә кнопка белән. Кондиционерны менә. Юк. Йә, кондиционер түгел инде. Һава диләр. Рудникларда һава, менә кондиционер тирәсендә киргез инде. Рудникта. Бу вентилятор инде алай булгач. Әйе, Ну, әйтәм бит. менә бит. Күрдеңме? Мен сезгә булышты фикер сөрүшегезне алып карарга. Алай булгач вентилятор дидем бит. Нисә элегрәк әйтим, син ишетмәгән генә аны. Чынлап. Чынлап. Я кызлар ишетте точно. Аннары Университет карарбыз аны. студентларының ничек алдашканын өйрәнеп кайткан хәзер. Үзе- Үзе кабул итә. Үзенә җыештырып куярын барсында. Бүтән лайфхакларны. 2 балдан да артыграк бирмим инде. Юк инде, юк. 2 Мен балл. каршы түгел. 2 балл. Шуңа да разый. Айдар җиңде. Әйе. Әйдә, Без доминде 2 балл. Бу 7-нче сорау булды. Мин шутлап бармагач белмим шул үзем шуңа күрә Бу бу. 7-нче сорау булдымы? Әйе, бу интрига булып кала инде безнең. Интрига булып калсын, мин дә соңын Һәм белмим. безнең Математика белән Һәм дуслык юк. безнең рубрика бар бит яңа. Сәхифә. Звонок друг. Юк, безнең заманнарда дип атала. Һәм мин сезгә хәзер 3 критерий бирәм, 3 категория. Без бит төрле Сез шулар заманнарга арасыннан килдек. берсен сайлап алырга тиешсез. Икегездә берне. Икегездә Төрле- бер сорауга төрле җавап булырга бирәсез. тиеш ул. Юк, берне. Берсен сайлап аласыз. Хәзер мин әйтәм. Тукта. Уртак Тагын бер фикергә. Берсен. Әйе, музыка, Так. яшәү рәвеше һәм социаль тормыш. Сайла Айдар. Мин килешәм, бөтенесен беләм. Аның заманалары ул. Аның заманаларымы? Бу икегезгә дә. Бу заманалы. Без сайларга тиеш шушы темаларның берсен икебез бергә Әйе, килешеп. икегез бергә сайларга Һәм аннан тиеш. соң сорау була инде Аннары шушы сорау тема була. буенча. Сорауның җавабын без яңадан Шулай бергә ук. бирәбезме, әллә аяк бирәбезме? Юк инде сез икегез. Ярышып бирәбез. Сез бер-бергә Давай, заманлы. музыка Давай. Мин музыканы белмим, шуңа күрә аңа булсын җавап. Айдар, Мин музыка. беләм инде. Музыка давай. Ризамов, музыка яшәү рәвеше социаль Айдар, тормыш. белмәгән Музыка. Музыка, социаль тормышны мин белмим бөтенләй. Музыка булсын.
Олег Шинович деген башкаруучунун. Китаннан. Айда социаль сорушу. Ярында аның исемине бели, биографиясына бели бирей бирде жокмун. Ярабасы. Ялгыз кит турында жыры бар. Урысча мол. Урысча ие. Одинокий кит. Ялгыз кит турында жыры бар. Һәм Кит татарча мол, кит деген сөз. Кит. Кит түгел, кит. Һәм Кора ялгыз кит, уходи одинокий деген. ялгыз кит. Ярар булды. Ялгызлык кит. Һәм бу шын барлыктагы кит турында. Шын барлыктагы кит турында. Һәм ул чынлап та бик ялгыз. Койда ул кит? Моби Дикмы? Ни өчен? Ул иң ялгыз кит. Белмим ул китларны. Токтале. Мин дә белмим. Бу токта син сөйлөсөң нәрсә? Нинди кит турында сүз бар? Әле Ни жырлы жырларга Ни өчен ул кошасың. Лоп үйтегез. Ни өчен ул иң ялгыз кит? Ни өчен ул Хәтта аңа жырда багышлаганнар менә. Times аның турында язган. Менә син. Тайс. Әйе. Аның турында язган. Аның 2004 елда. 2004 елда. 2004 елда. 2004 елда. Аны 92 елдан бирле ялгышмасам ул китне күзәтәләр галимнәр һәм билгеле бер нәтиҗәгә чыгалар ни өчен аның менә шундый ялгыз булуына. Ул тирек китмәсәң ул нидер диңме? Терен. Жан иясеме соң ул? Жан иясе ул. Жан иясеме? Жан иясе ул. Жана бар да каза. Коя. Бу ташлаган что ли бирәк башка кит? Һәм ничә ел тикшергәннәр бит. Ташлаган әйе ничә ел буе бит. 12 ел буе галимнәр тикшергәннәр шул Аны ялгызлыгын. ялгызлыгының сәбәпләрен. Ялгызлыгын сәбәбе. Һәм аны сөйгән яра ташлаган дигән нәтиҗәгә. Ялгызлыгының сәбәбе нәрсәдә аның дип сорарга иде. Ни өчен ул иң ялгыз? Ни өчен ул иң ялгыз? Ну үзенең төрендә ул соңгы судыр инде. Юк, ул түренә бәйле түгел. Шулаймы? Юк. Белмим, бәлки аны бар. Чөнки ул бер шушы диңгездә бердән бер кит сакланып калган. Аның бер дефекты бардыр. Аның әйе. Койрыгы юк аның. Юк, койрыгы бар аның. Фонтаны юк алай булган. Һәм шуңа күрә башка китлар аның белән аралашмыйлар име? А ул җырлый белми. Җырлый белми ул. Ул менә Китлар җырлыйлар, ул җырлый белми димәк. Шуңа күрә син ул җырлый беләме? Дөрес җырламый. Ну инде аны Әйдәгез, дөрес җыр китларда нинди җыр ул? Нинди булырга тиеш ул? Дөрес булсын өчен. моңлы булырга. Карар бит әле. Бу Моңлы. җыр турында Без бар. татарларда гына мул бар дибез. Яңадан җыр турында сүз бармы соң? Кит Менә турында сүз шуларның бар бармы? ки Менә ул бәйләнеш Ул бар. бәйләнеш, җыр белән. Җыр, музыка һәм Китлар тавыш чыгаралар. Китлар тавыш чыгара. Китлар тавыш чыгаралар. Аларның тавышларын җыр дип атыйлар. Аларның тавышларын җыр дип Әйе, менә атыйлар. шулар китларның Белгілі үзара бір- аралашу рәвешенә бәйле. Башка китлар аны Ай, аңламый. бүлдермәс кәмесезне, яра. Башка китлар аны аңламый. Аңламыйлар. Аңламый, әйе. Чөнки башка Тональный төрле стаджерлый. башка ешлыкта. Башка музыка ноталарда Ультра Сезгә юк, тональностьта тавыш түгел. бит инде. Шул тирәдә дәвам итегез, а? Ультра тавыш аларның. Ультра тавыш түгел аларның. Юк. Ул не? Син- Одинокий син беләсең әйтә ни өчен ул? Башка ешлыкта. Әйе. Телсез кит ул, немой. Телебараны ул Сезгә бер бал булды инде. Әйе, Әйдә Айдар әйдә. аңлаткан. Рәсме ул менә Сез сиңа. менә теге татарча сөйләшкән соңгы кешесе менә. Менә Кем Баш- син менә- синме ул? бар менә башкортлар әйме. Одинокий Айдар. Күз алдыңда 2300 ел мәсәлән, әйме. Дөньяда калган башкортлар әйме, һәм бар бер татар. Әйе. Гыйлә фамилиясыннан булсын. Һәм менә Да, татарлар бу башкорт сәяси без мәсьәлә, бит инде яра. теге Да. татарлар башкортны кардәшләр туганнар, но алар исән калганнар. А бу татарны башкаланнар чөнки ул татар телендә сөйләшә. Чөнки татарча сөйләшә, тегеләр башкортча сөйләшә. Әйе, менә бу китта шулай ул татарча сөйләшә. А башка Юк, китлар ул сөйләшә алайса ул башка чит телдә сөйләшә торган кит, ул дельфиннар телендә сөйләшә. Юк, диалекты Улам- башка, диалекты башка. Диалекты башка. Айдар аңлатты инде, аңа 2 бал бирдем. Шулай миңа нишләп әйтсен Сезгә- аны килми? Әйе, дөрес дип әйттем бит. Нәрсәсе дөрес булды? Ешлык. Китлар гомумән алганда 12-25 Гц ешлыкта, ешлык аларның җырлары, ә бу китныкы 52 Гц. Тоналист урынына әйтсәгез, ешлык дип сезгә булыр дип капа. Тональность өчен 1 бал булды. Дөрес Кора, җавап ул өчен тональность 2 бал. татарчага ешлык дип тәрҗемә ителә түгелме соң? Юк. Мин бераз ялышырга мөмкин инде. Ләкин минемчә тональность ешлык дигән сүз. Юк, тональность өчен башка бер. Частота. Частота. Беләм инде. Бу урында кушарга кирәк безгә кит тавышлары. Монтажлаштырсыз. Ярар, бу безнең монтажерга Айдар, син тәкъдим. хәйләкәр булып чыктың әле бит. Әйдә. 9нчы сорауга килеп җиткәнбез Батюшка, инде. безнең тагын бер сорау калаймы? Ансы җиңүчегә генә булачак. Айдар, син Ну, җавап бергә- бер. Мин котылам икән ансы. Бергә уйлап утыра аласыз, Айда. шулай. 1972 елда Так. бер индус Джон Леннонга сәяхәт итәргә акча сорап хат яза. Әйе. Мин сәяхәт тәскиле акча бир миңа ди. Әйе.
Һәм музыкант аңа җавап бирә. Так. Ул аңа берәйбер эшләргә куша. Ие. Күз алдына китер диме? Менә берәйбер эшлә һәм син дөньяны күрә алачаксың ди. Нәрсә эшләргә куша ул аңа? Җыр яз дип әйтә. Матур җыр яз, бөтен дөньяга танылсын ул җыр. Аннан соң син бөтен дөнья сине күрәчәк дип әйтә һәм син бөтен дөньяны күрәсең ди. Бер бал юк. Менә күрми шул бер бал җыеп утырам инде. Так. Нәрсә, ну, лемитин нәрсә ди, ул бөтен сорауга җавабын. Нәрсә дип? Күз алдына китер, хыяллан. Imagine all Әйе. the people һәм башка сүзләр. Әйе. Бу Imagine дөрес дигән җырны җавап. чыгара. Каякын? Аха. Әйе, ул Ну, Ленин логикасы туры килә. ул медитировать итәргә куша һәм син үзеңнең аңыңда, Аңа да бер бал хыялларыңда ике түгел. А? Ике түгел, бер бал аңа да. ике аңа. Кетаннан ул бит җыр диде, ә син әйтәсең, медитировать дисең. Җыр белән медитация арасында Юк, арма бар бит. ул Күз күз алдына китер алдыңа дигән җыр. китер ди, Һәм бит җыры шундай. хыяллар. Күз алдына Әрәм китер. иттеләр инде, ярар. Һәм бу сорауның икенче өлешендә бар әле безнең. Аңа да 2 бал биреләме? Реванш бар. Мин уйлармын, ничек җавап бирү үзгә карап. Һәм 95 елда бу индус ахыр чиктә үзенең сәяхәткә бара ала. Каян акча таба ул аңа? Әйтә. Ну, идея. Кой. Беләсең. Әйтә. Мен белмим, уйлыймна фразымна ул теге хатны сатамы? Әйе, ул хатны сата. Точно. Лем белән бәйле булса, гел я медитация, я наркотиклар яки менә шу хат сатулар. Җүнсез малай. Әрәм итте. Минем иң яраткан музыкантымны, слушай, син Бияк бит ул, бияк җырчы. Бер бал. Котылдым Аллаһка шөкер. Әле санасыннар әле, правда? Әйе, әле санасыннар әле. Күпсәләштегез. Без хәзер Мин күп сөйләштем, ләкин балаларым булмады. Шу бер эш бал Хәзер җыйганмын. безгә әйтәләр кемнең ничә бал җыйганын. Әйдәгез жюри. Әйтегез. Әйе. Менә безне санап утырды комедия. Ул әйтә хәзер. İskender'de 11 bal, hem Aydar'da 14. Ура! Әз генә калган. Давай тагын бер сорау бир дә эш бал бирелер. Тигез булыйк. Тигез калдык. 11, 14 димәк. Позор! Ничек? Позор минем башыма, җәмәгать. Айдар, мин сине тотып кыйныйм хәзер монда чыккач. Сезгә шулай Мин җиңелрәк бүген була. бuna чыкмыйм. Ха? Мин бүген бuna чыкмыйм. Позор! Искәндәр абыйга лаеклы икенче урыны белән котлыйбыз. Өченче урын кемгә? Миңа өченче урын. Алайса ярый. Сезне бутап утырганым өчен. Һәм Айдар безнең беренче урын алды. Хәзер мине ким стар сорап бирәр. Давай, мин көлеп утырам. Әйе, һәм ни бар бер генә сорау калды. Ул бер сорау. Җавап бирсәң сиңа кактус. Кактусмы? Әйе, җиңүчегә кактус. Кактус. Ул кактусны инде ничә чыгарылыш рәттән алып китә алмыйлар безнең. Шулаймы? Ул шундый Теге тылсымлы кактус. соңгы сорауга җавап бирә алмыйлар да? Әйе, тылсымлы кактус булды ул безнең. Калсын Никтер да безнең белән соңында. калырга тели Калсын һаман. соңында яратасың. Әйдә син бу закончалыкны боз инде. Әйдә, бу зин, Әйдә. бу Айдар. Мин сезгә хәзер күрсәтәм бер сурәт һәм сез минем сорауларга җавап бирергә тиеш буласыз. Картина буенча сораулар инде. Әйе, рәсемгә бәйле. Менә хәзер күрсәтәм мин сезгә бер сын. Башта миңа күрсәт. Нишләп? Мин чөнки җавабын беләм аның. Сез карагыз башта. Ярый, Аллаһка шөкер, мин җиңүче түгел әле. Менә, күрдегез име? Хәзер сорау. Менә бу сын Багам утрауларындагы суда урнаштырылган. Суда кемдә инде бу? Әйе, һәм аның суда булуына ике сәбәп бар. Һәм менә шул ике сәбәпне әйтергә кирәк. Әлеге сәбәпләр берсе аның фәнни яктан аңлатыла, ә икенчесе сәнгать ягыннан аңлатыла. Аңлат әйдә, сиңа, миңа түгел. Кирәге юк кактусның. Сезгә барыр булмый инде ул кактус. Ой, Аллаһка шөкер бит. Минем менә шундый закончалык бар, үземнең тормышымда. Минем өйдә яки эшләгән җирдә кактуслар бик үсмиләр, үләләр. Шуңа күрә җавап бирмәс инде. Ну сез җавап. Ну, мин җавап биреп калыйм. Ну, Әйдә, җавап бирәм әйдә. түгел, мин менә Искәндәр абый сыман. Кара, син кактус үстергәнең бармы соң гомереңдә, юкмы? Юк, үстергән. Үстерә алмыйм инде. Үстерә алмыйм аны. Нишлисең Юкса ул? үстереп караганың бармы соң? Үсми дисең бит. Сен үстереп Юк. кара башта алып кит тә үстер. Бәлки син Миңа тырышмагансың. бүләк иткәннәре бар аны. Шуңа әйтәм. Ну, ярый, әйдә, үзләп карыйк. Әйдә. Әйдә. Нәрсәгә? Сәнгать ягыннан. Сәнгать ягыннан. Моны куйган Фән булган ягыннан. мөмкиннәр махсус шунда. Менә карагыз, ул шулай тора. Бу бата бүлүчеләргә бәлки шундый бер һәйкәлдер. Аның менә гәүдәсенең торышына игътибар итәргә кирәк. Кая мин дә карыйм әле, мин әйтәм хәзер сезгә. Кактус билмәсен. Аның шулай. Юк, белмим. Бәлки берәр төрле ишарәттер бу. Белмим, бәлки моңа кирәк туристтан карарга. Киресенчә астан Астан карарга карарга кирәк кирәк. аңа. Һәм астан караш. Мин беләм аның кая Менә караган. монда астан караган Күпкә шикеллерәк кыяфәт тә инде ул Конкретно күпмедер. карый. Менә монда су, нәрсә шикелле? Су күк шикелле. Әйе, су күк шикелле. Күктә йолдызлар, күктә кояш. Тагын нәрсә бар күктә?
ай Һәм болытлар. Болытлар. шуннан Әгәр дә бу күрә икән күктәге болытларны, ул кычкыра, йөрмәгез, салкын, ураблар. Ул инде нәрсәдер. Белмим, бу кайдыр бәлки чыннан да шулай кайдыр омтылган кеше символдыр бу шундай. Сәнгатькә дигәндә ул әйдәгез, ул мифологиягә бәйле. Мифология бәйле. Сирена. Медуза, гарвона. Юк, алар түгел. Багам утрауларында нәрсә шап? Так, багам утраулары кайсы дәүләттә булсын Багам айда. утрауларына бәйләнмибез. Менә моны күк дип уйладык бит инде, ме? Һәм кешеләр йөреп Мифология. баручы ниләр, ул нишкелле йолдызлар шикелле күктәге. Ул бит күрә астан теге анда өстә Күбәләр. Астан кара кирәк ди. Моны аңлар өчен астан кара кирәк. Астан кара кирәк. Менә монда астан кара Багамага барып кайт та. Ярар, әйдә, уйлап карыйк. Фән күзегеннән ни өчен суда ул? Нәрсәгә аны берәр мәйданда куймаганнар? Бәлки монда аста бардыр тегене. Бар бит шундай нәрсә инде. Баткан карап, Океанариумнар тегене. Карап булганда. Юк. баткан карап. Караплар бәрел булсын. Белмим. Юк, бу сын бәлки бер карапта булгандыр. Шунда төшеп киткәнме? Шунда чыгып киткәндер дә. Моны махсус төзегән. Махсус Су төзегәннәр. астына. Шунда Һәм астан карап торсын өчен, дәйме? Кеше күрде. Так, күктә, күк йөзендә нәрсәләр бар дидең әле син тагын? Сез әйттегез аны? Мин әйттемме? Сез әйттегез, санадыгыз аны нәрсәләр бар икән. Кояш, ай. Моны күк дип уйлыйк. Менә шул Астан мифо- карыйк. Ие. Мифология. Гәүдә торышы. Бу табигый гаять тырыш тур инде, нормаль кеше әйтер мөмкин дә. Әйе. Нәрсә эшли шикелле ул? Кача, Юк, бата, Юк. табына, табынмый. дуга кылмый инде әйтер. Юк. Көтә ул. Көтә кемне көтә? Менә син сорайын, син җавап бирәсең аны. Мин түгел. Әйтим инде үзем. Әйт үзең әйдә. Барыбер аңа кактус эләкми кирәк түгел ул аңа. Миңа кирәк түгел. Ну, әйтмәгез инде ул кактус кирәк түгел дип. Шуңа күрә китмидер дә инде. Юк, ул бит белән ана кактус кирәк түгел. корып беткән иде инде. Кибеп беткән Дәс- иде. Су сибергә кирәк. Аның кактуска алай күп су сипмиләр инде. Менә карагыз Ул нинди хәзерге заман матур. кактусы. Бакчадан сорагыз. Мин бакчачы, мин бакчада кактус үсә. Теплицасыз бакчасы. Ну, теплица булмаса, минем чыныккан кактуслар үсә. Теплицасыз үсә торган. Киек казыла дип айта алмыйм сезгә, монда киек казыла карый дип инде. Нәрсә эшләсен инде? Һәм карый шуннан. Әйе, нәрсә эшләсен инде? Нәрсә эшләми? Ярар, фәнни яктан аңлатканда, менә бу материалы, бу Әйе. сынның Бу теге кораллар үсү өчен уңайлы. Мәҗәнифлар өчен кирәк. Һәм Ә кызыгы Шуның тирәсендә үсәләр. сәнгать ягыннан аңлатканда, ул грек мифологиясындагы Атлант күк капусын тотып торучы Атлант кебек астан Шуңа ул караганда. мәзәгә утыра. как ул бит менә бай тотарга тиеш. Баша тәтишсә, ну, Ну, монсы булай тота инде Шулай менә. тота инде. Моның хәле юк. Капусы. Моның хәле юк. Нинди окмаклар ясаган ул сын? Кеше теге күп күтәргән кеше күрмәгәннәр. Күрмәгәннәр алар, ие. Теге бу кактус бакчачыны күрмәгән шикелле. Так. Димәгез, кактуска бик яхшы хәләттә ул безнең. Димәк, кактус безнең үзебездә калды. Аллага шөкер дип әйтәсеңме? Бәлки хәерлесе шулдыр аның бездә калуы. Миңа килсә ул һәлак булыр иде. Валлаһи дим. Әйе, ул бездә калды. Шунысы яхшырак. Димәк, тагын бер кабатлап үтәм инде. Безнең 11 балл белән Искәндәр абый Позорник. Гыйләҗев икенче урынга лаек дип табылды. Көмеш медаль деген инде. Көмеш медаль. Вообще, супер. Афәрин. Әрәм булды. Сез шулай Ул кабул форагына итәсез. берде миңа шунда. Форагына берде. Жоқ, мен бит беләсең, менә нәрсә. Яшьләрне Мен уздырырга сорауларның шутын жоғалтканмын. Мин теге әле уйлыйм 4-нче сорау. Сез Мен уйлаган әле тагын бер 4-5 сорау булыр дип, шуннан мин аны җиңәр идем. сез хәйлә белән ничек? Ие, булмады. Хәйләләп булмады шул бер катларак. Шаккана. Һәм 14 балл белән Тупал белән. Айдар Шәйхин безнең беренче урын Ура! алды. Алкышлар. Рәхмәт килгәнегез өчен. Мин бик Ярый, борчылган рәхмәт, идем сез шөкран. килгәнче. Ничек утырырмын мин? Ничек борчыл? Нәрсә өчен борчыл? Менә шулай инде. Борчылдым инде. Айдар килә дип Бик борчылгансың. акыллы кешеләр янында ничек утырыйм инде мин дип уйлаган идем. Ну, сорауларың слушай, бигрәк акыллы булды. Но только Ну, миңа бер сорау ул- ошамады, сиңа иң ошаган сорау миңа ошамады. Сезгә ул ошамый башлады Чөнки мин чөнки 2006 елда бердә мине человек года дип беркемдә игълан итте. ярар инде, ярар. 2006 елда алар утырмыйсыз шәһәрләрдә. Шуңа күрә чыннан да сез капыштыгыз. Нәрсә булды дисең? Әйтмә. Әйтә. Сытабыз ул. 2006 елда ел кешесе дип әйттеләр, социаль челтәрдә утыручыларны. Сул вакытта утырдыңызмы? Юк. Утырмадыгыз. Минем Әйтәм бит. компьютерым юк ел Әйе. вакытта.
Алар менә подставили аласыздар, подставили. Қазір де отырмын социаль шелтерлерде. Фейсбукта отырасыз. Фейсбукта отырамын. Шулай Бу багаж. минем ялгыш булып чыкты Лера. Бу бер нәрсәне дә үзгәртми. Айдар бар. Ничек Үзебезне. өзгәрткән? Иш балны алабыз. Ничек өзгәрт? Дөрес әйтмәде бит. Ага, ул сорауга бал түгел иде Мин булай да. Кактусын миңа бирәбез. Бергә дә бирмәм кактусны. Рәхмәт килгәнегез өчен. Ярый, рәхмәт. Сезнең белән бик күңелле булды. Рәхмәт, ярар. Бик рәхәт булды. Таңша Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока.